куда-то выйти на дальнее расстояние не имею возможности. Урамда йөрү өчен каралган инвалид коляскасында Антон Кайнов якындагы кибеткә генә барып кайта ала. Аккумулятор озакка җитми, ул төзек түгел. Өстәвенә яскыны җайланмага суда үткән. Антон Кайновка тугачта ДЦП диагнозы куйган булганнар. Инвалидлык буенча түләнә торган пенсиягә яши. Я далеко уйти не могу. Еракка китә алмыйм, шул кибеткә генә барып киләм инде, үзебезнең участогыбызда бераз эшлим. Антонның проблемасын куәте көчлерәк булган яңа аккумулятор белән хәл итәргә мөмкин. Аның заряды 150 чакрымга җитә ди. Антон актив тормыш рәвеше алып бара. Еш кына шәһәр үзәгенә йөри, иҗтимагый эшчәнлек белән шөгыльләнә. Уңайлы мөхит программасы буенча үзе кебекләргә тиешле шартлар булсын дип тырыша. Урам өчен 2 коляскасы бар. Аларга 2 аккумулятор кирәк. Һәрберсе 115 мең сум тора. Фонд страхования ремонт. Социаль иминят фонда аккумуляторны ремонтламый, чөнки колясканы алар алмаган иде. Бу Татарстан рәисенең бүләге. Һәрбер коляскасы иганәчеләр ярдәме. Бу юлы да Антон Кайнов аларга өмет итә. Аккумуляторлар сатып алуны сорап министрлар кабинетына хат язган була. Хәзер җавап көтәм. Шулай ук Совет районы хакимиятенә мөрәҗәгать итә. Әлегә нәтиҗәсез. Антон социаль челтәрләрдә дә актив. Язылучылары техникны төзекләндерергә берничә тапкыр булышкан. Помогите, купите. Аккумулятор алу өчен битараф булмаучылардан ярдәм сорыйм. Социаль иминет фонды коляскалары сыйфат ягыннан калышады ират. Шуңа аларга күчеп утырырга әзер түгел. Әлегә ул бакчасында мәш килә. Май ахырына кадәр яшелчәләр утыртырга тели. Монда да ярдәм кирәк. Требуется волонтеры, чтобы помочь. Бакча эшләрендә булышу өчен волонтерлар кирәк. Түтәлләр ясыйсы бар. Шүпне утарга җиңелрәк булсын өчен ораларына такта да җәяргә иде. Яңа аккумуляторлар өчен 230 мең сум акча кирәк. Антон игелекле кешеләр ярдәменә ышана. Реквизитлар экранда күрсәтелгән. Телефон номеры банк картларына беркетелгән. Олия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.